Сәлемнәр җиткерү гадәте көндәлек көнкүреш эшкә кирип китте, дуслар. Бүген кабат тапшыруны башлыйбыз һәм беренче ике сәламне Самара өлкәсе Нефтегорск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен зур Чиркли авылында туып үскән милләттәшебез Нугайбеков Усман Камильевич каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән әнисе Әминә Рафатовна, әтисе Камил Харисович, Самара шәһәреннән апасы Галия, җизнәсе Марат, племяннигы Али, племянницасы Алия ихластан котлыйлар. Безнең сөекле улыбыз кечкенәдән үк ярдәмчел, эш сөючән, тәүфыйклы булып үсте. Без аны үстергәндә, я Раббым, милләтебезнең асыл дәвамчысы, динебезне куәтләп яшәүче бала булып үссен дип дуа кылдык. Кылган дугаларыбыз кабул булып, бер генә көндә аның өчен кызарырга туры килмәде. Ул гаиләсендә дә, эшендә дә хөрмәт ителгән шәхес. Дуслары арасында яраткан дус, туганнары өчен җанын өзеп бирергә әзер булган кеше. Бәләкәшем минең, көтеп алган күңел кошым минең, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем, син бит минең таянычкаем. Бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым, улыкаем, кояш нурым, аем, йолдызкаем, очар канат, кайларың сынмасын, гомеркәең тик шатлыкта үссен, очар канат, кайларың сынмасын, гомерең тик шатлыкларда үссен. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашындай очып кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым син улгынам, киләчәктә терәгем булгына, көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын гел дусларың, көч һәм гайрәт булсын юлдашларың, ышанычлы булсын дусларың. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең, хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына
кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Әнияти диеп кенә кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып қына қайтып жетерсің. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Лашындай ұшып қына қайтып жетерсің. Әнияти диеп кенә қайтып жетерсің. Бу тормышта шундый энем булганга миннең рәхмәтле һәм әти-әниемә әлеге тормыш бүләге өчен зур рәхмәт әйтәм. Без Усманны һәм аның гаиләсен нык яратабыз һәм хөрмәтләп яшибез. Бүгенге матур бәйрәм көнендә кадерле улыбызга, энем, абыебызга бар игелекләре, олыларны хөрмәт итә белүе, кешеләргә карата кеше күңелле, игътибарлы булуы өчен тик рәхмәтләр генә әйтеп, саулык, сәламәтлек, уңышлы хезмәт итүен телибез. Сөеклебез, күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Урау һәм бормалы юлларда адашмый барырлык көч табып, яшисең сынатмый бу җирдә, язмышны иярләп, юл ярып. Гомернең таулары бик биек, үр яулый, бары тик тырышкан. Гел шулай елмаеп һәм көлеп, яшәсин дәм табып тормыштан. Өмет йылдызларың балкып янсын, ерак йөрсен синнән сагышлар. Мулдан булсын синең өлешеңә язмыш язган бәхет, шатлыклар. Гомереңнең гүзәл мизгелләрен бизәп торсын күркәм эшләрең. Бәйрәмеңә бүләк итеп сиңа без юллыйбыз йөрәк хисләрен. Кадерле Усман Камильевич, якыннарыгыз сезне бик яраталар. Һәр эшегездә тик уңышлар юлдаш булсын дип телиләр. Һәм әлбәттә, бүгенге бәйрәм көнегездә музыкаль бүләкләрен дә сезгә багышлыйлар. Тик сезнең өчен генә бүген матур җыр яңгырый. Дус ишләре күп булса, дуслары белән бүлешә, күңеле ташып тулса. Дуслык бит ул бер-береңә тугрылыктан ярала. Еллар кичкән дуслар кайчак бер мизгелдә тарала. Кадерләр өчен гомерне күңелең иркен булсын, яныңдагы шын дусларың артыңда да дус булсын. Кадерләр өчен гомерне күңелең көлеп торсын, яныңдагы шын дусларың артыңда да дус булсын. Дуслар табу авыр түгел, саклау кыен беләм. Якын күргән дуслар кайчак борыла арка белән. Гомер юлларын кичкәндә дусларың ылы терәк. Бер-береңне аңлар өчен дуслар тиң булу кирәк. Кадерләр өчен гомерне күңелең иркен булсын, яныңдагы шын дусларың артыңда да дус булсын. Кадерләр өчен гомерне күңелең көлеп торсын, яныңдагы шын дусларың артыңда да дус булсын. Кеше үзен кирәк тоя, дус ишләре күп булса, дуслары белән бүлешә, күңеле ташып тулса.
Ömür yolların kişkende Dostların alatırek Bir-birini ağlar için Dostlar din bulu kirek Kadirler için ömürünü Künelin irkin bulsun Yanındağı şın dostların Ortunda da dost bulsun Kadirler için ömürünü Künelin külüp dursun Yanındağı şın dostların Ortunda da dost bulsun Yanındağı şın dostların Ortunda da dost bulsun Na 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 nay nay na nay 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 na nay Na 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 nay nay na nay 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 na nay Na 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 nay nay na nay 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 na nay Na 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 nay nay na nay Чираттагы кытлау хаты Кабат Усман Камильевич Нугайбеков хөрмәтенә юллана. Бу юлы яраткан тормыш иптәше Наташа, бәләкәй кояшчыгы кызы Мәдинә, энесе Үмәр гаиләсе белән һәм Нефтегорск шәһәреннән барча туганнары да ихластан кытлыйлар. Кадерлем минем, ярты җаным, сөйгән ярым, балабызның яраткан әтисе, саф хисләр, бер-беребезгә карата ихтирам, ярату белән көн арты көннең ничек узып китүен дә сизмибез. Мин бәхетле бала, бәхетле әни, бәхетле хатын, бәхетле килен. Үсмер чакта канатланып, күз алдына китергән матур хыялларымның чынга ашуына, тәүге хисләребезне саклап, кызыбызның сәламәт һәм бәхетле үсүенә ихлас сөенәм, горурланам. Бәхет үзе шушы түгелмени, ә ул бәхетне миңа бирүче син сөеклем. Кулга-кул тотышып һаман атлыйбыз олы юлдан. Ходай язган ул ярым син, тик минем өчен туган. Үкенмәдем иң беренче сине сөям диюгә, мәхәббәттән нурлар сипкән күзләреңне сөюгә. Күк йөзеңне кояш гөл яктыртсын, ал чәчәкләр үссен юлында. Җаныкаем, синең яратуың, изгелегең миңа маяк булды барыр юлымда. Шатлыкларның телим иң зурысын, бәхетләрнең иң олысын, куанычның көтмәгәндә генә килә торганнарын нурлысын. Кадерле абыем, котлыйбыз сине ихластан туган көнең белән. Киләчәктә дә гаиләгездәге җылылык, мәхәббәт тик арта барсын. Иминлек белән шатлык истәлсен. Балагыз сезне тик куандырып үссен. Бар эшләреңдә дә уңышлар телибез. Һәркем килә җиргә бәхет өчен. Изли, таба, менә үрләргә. Насыйп булсын сиңа канатланып, гомер тауларына менәргә. Игелекле булсын гомер минутларың, яшәүдән дә ямьле ни бар тагын. Булсын сиңа байлык, шатлык булсын, бәхет чишмәләрең һаман тулсын. Борчылма син, әгәр юлларыңда каршылыклар килеп чыксалар, җирдә сине эзлеп яратучы якын кешеләрең булсалар. Усман алдагы бәйрәмнәрне дә туганнарыгыз белән бергәләшеп, күңелле генә үткәрергә язсын иде. Сезнең өчен хатыныгыз һәм энегез гаиләсе белән юллаган музыкаль бүләк яңгырый. Жырымны багышлыйм сиңа, син тугансың якты дөньяга. Бүген сиңа бик тә күңелле, үткәрәсең туган көнеңне. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле.
инде син лайык, утырмыйкчы бүген моңаеп. Туган көнне матур үткәрик, синең өчен бокал күтәрик. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Бу бәйрәмең синең көтелгән, күпме еллар бергә үтелгән. Тормыш һаман зур юлга дәшә, бәхетле бул, исән сау яшә. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Мин дә дустым сине котлыйм әле,